Исәнмесез, кадерле дуслар. Приветствую вас, дорогие друзья. Минем исемем Рамил. А я Алина. Без икебез дә Халыклар дуслыгы орденлы Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле артистлары. Мы артисты Государственного ордена Дружбы народов ансамбля песни и танца Республики Татарстан. В нашем коллективе работают более 100 человек. А вы хотите узнать о них поближе? Тогда смотрите нашу передачу Творческая среда. «Иҗади чәршәмбе». Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Иҗади чәршәмбе тапшыруның чираттагы чыгарылышын башлыйбыз. Бүгенге героебыз Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле җырчысы Земфира Хәмәдиярова. Земфира, хәерле көн, ничек хәлләрең? Хәерле көннәр, Рамил абый. Хәлләр яхшы, күстимәсен, үзегезнең хәлләрегез ничек? Аллага шөкер. Земфира, менә инде безнең тамашачыларыбызны синең белән таныштырыр вакытта килеп җитте. Безнең барлык геройларыбызга иң беренче бирелә торган сорау: кайда тудың, кайда үстең, кайда укыдың? Рамил абый, мин үзем Башкортстан Республикасы Чакмагыш районы Иске Калмаш авыл кызы булам. Шунда туып үстем, 17 яшемә кадәр анда яшәдем. Инде 11 сыйныфны тамамлаганнан соң Казанга укырга дип, үземнең хыялымны чынга аштырырга дип Казанга килдем. Әтием минем гади кешеләр, әтием нефть кудыру станциясында 30 елдан артык хезмәт сала, әнием сәүдә үзәгендә 20 елдан артык хезмәт сала инде. Бер туган апам бар, апам экономика өлкәсендә эшли. Мин инде менә үзе бердән-бер гаиләдә кеше, иҗат юлын сайладым һәм инде бу юлга тугры калып, үземнең хыялыма тугры калып, Казанга үземнең хыялымны чынга аштырам дип килдем. Татарстанга, Казанга, Башкортстаннан бик күп кешеләр килә, үзләренең менә шушы балачак хыялларын тормышка ашырырга. Менә син кичкенәдән хыялландыңмы җырчы булырга? Хыялландым, чөнки бу хыялны минем эчемдә әти-әнием тудыргандыр дип уйлыйм. Картинем, картәтем, әти-әнием. Чөнки безнең кич белән әти эштән кайткач, әни эштән кайткач, әти безнең баянда бик матур итеп уйный. Ул баянын алай да уйнарга керешә иде. Әни аңа кушылып инде шундый җыентык бар, җырлар җыентыгы, шул җыентыктан җырлар карап җырлый иде. Мине әлбәттә бу ничектер бу җырлар, менә бу гармунда уйнау үзенә тарта иде. Мин дә аларга кушылып, әле ул вакытта укый да белми идем, җүнләп сүзләр дә белми идем әле. Садикта йөргән вакыт булгандыр инде. Алар белән җырларга тырыша идем инде. Һәм истә дәү-әниемнең әйткәне инде. Телевизордан Гүзәл Уразова җырлый идем соң инде, менә Хания Фәрхим исемдә түгел. Җырлый инде мин тырышып, менә ул караоке шикелле сүзләре дә бар әле аның артыннан. Мин инде тегене укырга тырышам, укый алмыйм. Минем дәвәне иде, яра кызым, үсәрсең ди, хәрефләрне өйрәнерсең, укырга өйрәнерсең, обязательно алабызда җырларсың дип әйтә торган иде инде. Менә аларның шул үзләренең гади менә шундый сәүдә үзәгендә эшләп, нефть кудыру станциясында менә әти эшләвенә карамастан, аларның ниндидер иҗатка карата мәхәббәтләре бик зур. Менә алар миңарда шул иҗатка карата мәхәббәтне уятканнардыр да дип уйлыйм инде. Шул мине тартты иҗатка. Һәм 8 сыйныфта укыганда мин беренче тапкыр Казанга килдем. Казанда чыгыш ясадым конкурста. Икенче урынны алган идем. Венера Ганиева профессор инде ул вакытта, институтта укыта иде. Ул конкурс оештырган, шул конкурста икенче урын алдым. Һәм мине укырга монда чакырдылар. Минем инде шул вакытта түгел башымда ниндидер менә решение дип әйтегәндә русча бар иде, укырга килергә монда ди. Һәм инде 11 сыйныфны тамамлагач, мин Казан дәүләт мәдәният институтына укырга дип килдем. Анда инде мин җыр бүлеген генә бетермәдем, мин театр бүлегенә укырга кердем. Минем сәнгать җитәкчем Фатхуддинов Салават Закиевич иде. Бик күңелле итеп шаугыр килеп 4 ел укуым анда үтте. Мин үзем профессионал җырчы гына түгел, дипломым буенча актер, актрисамын инде, так скажем. Актрисамын. Шуның өчен бик күңелле укыдым. Бик шатмын Казанга килүемә, ярый Казанга килгәнмен димен әле. Шулай. Казан, синең сорауыңа инде төгәлрәк җавап биргәндә, ник татар кешесе Казанга омтыла? Мин үзем татармын. Башкортстанда яшәсәм дә татар кызымын. Ничектер инде менә минем монда
корни дип әйтиммесең инде, бәлки шуңа булгангадыр. Мен монда тартылдым, монда киләсем килде, татарлар үзәгендә яшисем килде, татар сәнгатендә кайнысым килде. Шуның өчен дә Казанда яшәү, ансамбльгә вообще эшкә керү инде минем өчен бик зур бер хыял иде үз вакытында. Әйе, менә хәзер шушы ансамбль тормышы турында синең белән сөйләшеп алыйк. Ничек ансамбльгә килергә булдың? Кемдер сиңа тәкъдим иттеме яки инде бу синең институтта укыгандагы хыялың идеме? Без институтта укып йөргәндә, минем сәнгать теле укытучысы бар, Эльмира Мифтаховна. Ул инде ансамбль турында безгә бик күп сөйли иде. Шуңардан башка да мен Башкортстанда яшәсәм дә ансамбль турында белә идем. Безнең истә калган менә өйне җыештырганда үй түбәсенә мендек тә, мин сезгә бит журналлар да алып килгәнем. Менә ул журналлар минем бәләкәй чакта да истә менә үзе булганын. Ансамбль турындалар кайдыр чит илдә чыгыш ясап йөриләр икән, шундый җырчылар, биючеләр бар икән дигән информацияны мин кичкенәдән беләм. Һәм минем өчен бу ниндидер хыял иде инде тарта торган үзенә. Бәлки әйтәм, мин дә шулай үсермен, җырлармын, менә шулай йөрермен, дөнья күрермен, татар халкы белән аралашырга менә чит җирләрдә минем мөмкинчелегем булыр дип хыялым бар иде инде. Һәм бәлкем шул мине Казанга китергәндер дә инде. Казан ансамбль турында менә шул сәнгать теле укытучыбыз бик күп сөйләде инде. Укуны бетергәч бит инде үз профессиям буенча эшлисең килә бит инде. Һәр кешенең дә шулай. Мин инде әйтәм, ансамбльгә барыйм әле, барып күренеп кайтыйм җырлап дип. Ул вакытта безнең хормейстер Нияз Рафисович иде инде. Аңа бардым, күрендем, әйтәм, мине тыңлагыз әле, минем минусларымны, плюсларымны, яхшыламаякларымны тавышым буенча әйтеп бирегез әле дип, аңа 3нче курста бардым. Ул мине тыңлады, барсын да аңлатып бирде. Әйдә укып бетергә кил диде ул. Мин укып бетергәч тә инде 4 курсны тамамлаганнан соң килдем ансамбльгә. Шуннан соң ансамбльдә мине Айрат Ринатович сәнгать җитәкчесе иде инде. Ул да карады, ул да тыңлады, барса тыңладылар. Һәм инде бер көннән соң үзләренең карарларын миңа нәрсә нинди карар кабул иткәннәрен миңа әйттеләр инде. Һәм эшкә алабыз диделәр. Бу минем өчен инде Рамил абый ниндидер шундый вакыйга булды. Минем шатлыгым ичемә сыймый иде, чөнки шундый ансамбльдә эшләргә минем хыялым иде инде ул. Һәм монда кергәч инде әти-әниләр өчен дә горурлык булды. Мин менә шундый ансамбльдә эшләп йөрүем минем өчен үзем өчен дә ниндидер зур горурлык иде инде. Ансамбльдә эшләп китергә гомумән бик җиңел булмады. Чөнки ул бит инде ансамбль үзе бер зур механизм, сәгать шикелле. Һәр кеше үз урынында, һәр кеше үз ролен үти һәм менә шул механизмга кирип китү, ул шулай да бер вакыт, дәвр вакыт ниндидер ала инде. Шуның өчен җыладым да, шатландым да, көлдем дә, авыр да булды, җиңел дә булды. Шулай да кирип киттем ансамбльгә. Шул ансамбльнең механизмының бер деталенә үзендә әйләнеп киттем. Һәм шуңа чиксез шатман. Вообще ансамбльгә күп итеп, зур итеп рәхмәт әйтәсе килә. Менә 4нче ел эшлим инде ансамбльдә. Шул 4 ел эчендә күпме шәһәрләрне күрдем, күпме кешеләр белән таныштым, зур чараларда катнаштым. Бу бик минем өчен бик мөһим әйбер инде. Минем үземнең өчен. Шуның өчен ансамбльгә зур итеп рәхмәт. Менә иң беренче эш көнеңне хәтерлисеңме? Хәтерлим. Минем өчен бик дулкынландыргыч булды ул, Рамил абый. Мин килдем, инде бер көн алдан килгән идем, җырларны бит инде җырлап күрсәткән идем. Безнең класска алып керделәр бит инде вокал классына. Минем коллегаларым будущий шунда утыра, сез дә утырасыз, барсы да шунда бик дулкынландыргыч минем өчен. Чөнки мин аңлап торам, монда инде күптән эшлиләр, артистлар арасында, халык артистлары да, мондай артистлар да, заслуженный артистлар да бар икән. Минем өчен үзе бу бер зур сынау булды, сезнең янда чыгыш ясау, үземне ачып җибәрү. Һәм инде бик дулкынлана җырлап чыктым, көйләндем, ничек мине коллективта каршы алырлар икән, барсы да әйбәт булыр микән дип.
бик дулкынландыргыч булды. Шулай да мин шул дулкынлануымны үземнең эчемдә ничектер җиңеп чыгып, менә ансамбльдә вливаться итеп киттем дип әйтимме соң инде русча гына әйткәндә. Шулай булды. Ансамбль бик зур мәктәп дип әйтим мин. Җыр буенча гына, сәнгать буенча гына түгел, менә дөнья, ниндидер дөнья дәресләре бирә торган мәктәп дип әйтим. Чөнки без бит инде артистлар күп, без сутка 24 тәүлек эчендә без бергәбез, 24 сәгать эчендә гастрольләрдә без бергәбез, гел сөйләшәбез, бергә яшибез. Шуның өчен ансамбль мине кеше белән аралашырга, кешене аңларга, кеше арасында үзеңне тотарга, менә шундый гомер, менә тормыш дәресләре бирде дип әйтәсем килә инде. Димәк, әле ансамбль менә кешегә тормышта яраклашырга да ярдәм итәме? Бик тә сезнең белән ризалашасым килә, Рамил абый, чынлап та шулай. Чөнки мондый зур ансамбльдә барсы да эшләп тә китә алмый бит әле, Рамил абый, син беләсең бит, менә бик талантлы кешеләр дә булырга мөмкин. Шулай да шуңа карамастан, бу зур коллективта үзеңне табырга кирәк, кешеләр белән сөйләшә белергә кирәк, кешеләр белән ничектер бер-береңне аңларга кирәк. Шуның өчен бу бик зур мәктәп инде дип әйтим ансамбль һәр артист өчен. Менә мин ансамбльгә килгәч, эшләгәч, менә берничә елдан соң мин үземә бик күп аңладым, менә бик күп плюс, бик күп яхшы якларны ансамбльдән үземә алганымны инде. Шуның өчен ансамбльгә зур рәхмәт. Менә ансамбльдә иң яратып җырлаган әсәрең бармы? Бардыр, бәлки. Алар барсы да яратып җырлый торган, Рамил абыйның иң яратканы Ай былбылымдыр. Ай былбылымдыр, чөнки без бит инде концерт алдыннан да, концерт барышы алдыннан да бит инде Ай былбылым белән тавышны көйлибез бит инде, һәм ул шул кадәр тыныч итеп җырлыйсың, акапельно җырлыйбыз без аны, бер-беребезне ишетәбез, менә һәрбер кешенең тавышы ишетелә, менә шул үзе бер мөгъҗиза. Шуның өчен Ай былбылым иң яраткан җырымдыр. Шуңа карамастан барсын да яратам, барсын да яратып башкарам. Һәр сәхнәгә чыгып, нинди җырны башкарсаң да ул дулкынландыргыч, яраткан җыр булса да, яратмаган җыр булса да, шуның өчен бүтән җырны да яратамдыр дип уйлыйм. Менә мин бу сорауны бик сирәк бирәм җырчы кешеләргә, артист кешеләргә. Яраткан җырчың бармы? Ансамбльдә. Ансамбльдә. Ансамбльдә бардыр. Безнең ансамбльдә хәзер менә сезгә булай әйтеп китәм инде, һәм шәхесләргә туктыйм. Әйе. Ансамбльдә барсын да яратам, чөнки һәр кешенең үз тембры, үз тавышы, үз көчлелеге ниндидер, һәр кеше аерылып тора. Без ансамбльдә бер ансамбль булып җырласак та, һәр кешенең тавышы үзенчәлекле. Иң яратканнарыма килгәндә инде, Рамил абый, сезнең җырларыгызны яратам. Рәхмәт. Фәрит абыйны. Сорап алдым инде мин. Юк, Рамил абый, сорап алдым, чын атта әйтеп, чын күңелемнән әйтәм. Фәрит абый, Гафиятуллинның җырлаганын яратам, сезнең яратам җырлаганыгызны. Минем белән бер партияда җырлаган Диляра Палатова, аны яратам. Чөнки ул артистка инде, чын күңелдән бүтән җанын тәнен биреп эшләгән артист кеше. Аны яратам. Сопранолардан миңарга Рима апа, минем якташым бик ошый. Агзамова Рима апа ошый, Чулпан апа ошый. Рима апаның инде Сакмар буйларын җырлаганы, ул үзе бер шедевр. Үзе бер тормыш ул җырдаймы? Үзе бер тормыш, үзе яшәүе, аның тыны. Менә мин нәрсә дип әйтәсем килә, үземнең коллегаларым буенча да инде һәм тулаем ансамбльдә менә мин әле Рәшит абый Мустафин белән дә эшләп өлгердем бит әле.
һәм менә Аратырнач кебек кешеләр белән, менә сезнең кебек кешеләр белән, сез бит инде үзегезнең гомерегезне, үзегезнең тормышыгызны шул ансамбльгә бүләк иткән кешесез, биргән кешесез, җаныгыз, тәнегезне биргән кешесез бу ансамбльгә. Мин менә сезнең белән эшләгәнгә чиксез горурланам. Чөнки мин әле барсы да белә инде, тамашачылар да белсен хәзер. Мин бит инде декретка, бәби ялына китәм. Менә серне дә ачтык. Серне дә ачтык. Алла бирсә, мин инде Алла бирсә кайтырга тырышам. Кайткач инде менә вакыт үткәч мин горурланып әйтә алам, мин үз заманасында шул кешеләр белән эшләп алдым, эшләп өлгерә алдым дип. Менә Рәйлә Мөхәммәтханова кебек кешеләр, ул бит инде алар ансамбльдә ничә еллар буе эшләгәннәр, күпме артистлар белән эшләгән кешеләр, аларның дәрәҗәләре, менә ансамбльне тотып торучы кешеләр бит әле. Шуның өчен мин чиксез горурланам әле менә бу вакытка туры килүем белән. Рәшит абый Мустафин белән бик кызык хәлдә булып китте бит әле, сөйлим Мәрәм. Әйдәгә, әлбәттә сөйлә. Хәзер 1-2 ел элек инде мин ансамбльгә килгән вакыт кына иде бу. Минарга, сез белгәнчә, мин бит инде чуаш җыры башкарам. Сольны шул чуаш җырын бирделәр инде хәзер ятларга. Бер көн эчендә ятла, икенче көнне концертта чыгыш ясарга. Син аны бер көндә ятлап, икенче көнне концертка алып чыктың бу айме? Шулай булды. Бер көн эчендә ятладым, аны бик дулкынландыргыч булды инде. Ничек әйтәм, бу сүзләрне ятлап бетерәмен. Минем бит үз телем татар теле, чуаш теле белмим дә инде. Ятладым мин моны. Шансын инде икенче көнне концертларга алып чыгып җырладык без бу җырларны. Һәм репетициялар була бит оркестр классында. Рәшит абый мәрхүм әле исән иде ул вакытта чакырып алды җырлар кабатларга. Безнең бит инде төрле программалар бар. Бу программада теге чит телдәге җырлар иде инде. Менә кабатлыйга дип чакырып үзенә алды инде класска. Кирдем хәзер оркестр уйный башладым, мин җырларга керештем, бит инде җырны тәмамлап җырлап чыктым. Рәшит абый миңа карап торды да: "Син дә татарча да җырлый беләсеңме? Татар җырларың бармы репертуарда?" ди. Мин үзем аптырап та куйдым, мин әйтәм, Рәшит абый, бар инде нишләп булмасын, әйтәм, татар җырлары. Син дә шундый яратып бу җырны үз телеңдә башкардың, үз телеңдә ди әле ул аны. Рәшит абый бит инде бөтен яшь кешеләрне дә белеп бетермәгәндер инде ул вакытта. Менә яңа гына килгән кешемен. Һәм кызлар, егетләр оркестрда көлеп җибәрделәр инде. Ул бит татар кызы дип, нишләп белмәсен инде дип. Рәшит абый үзе теге аптырашта калды, ул да көлде. Синең белән берәр татар җыры карарга кирәк дип, без аның белән инде сөйләшкән идек. Шундый кызык булды. Мин шунда инде үзем эчтән индидер горурлык хисе үземдә тойдым. Мин әйтәм, Рәшит абый Мустафин миңа шулай әйткәч инде мин канәгать булдым үзем белән. Минем үз телемдә түгел бит инде чуаш теле. Чуаш телендә җырны менә кеше күңеленә кирелек итеп җиткергәчтен, менә аңа ошагач инде ул шундый сүзләр әйткәннән соң әйтәм, димәк мин җырны җиткерә алганмын. Ул ышанган, ул минем үземнең телем дип, үз телемдә җырлыйм дип уйлаганмын әйтәм. Шуның өчен бик горурланып шатланганым инде. Һәм әйтүем инде менә кыска теге азактан резюмировать итеп әйтеп куйыйм әле. Сезнең белән эшләү, менә шундый шәхесләр белән эшләү инде ул зур бәхет. Безнең кебек яшь кешеләргә зур бәхет. Ай, рәхмәт Земфира, шундый җылы сүзләрең өчен бик зур рәхмәт. Син җырны шулай ышанырлык итеп башкара алгансың икән, бу бит инде синең зур шушындый һөнәри осталыгыңны күрсәтә торган әйбер. Менә бу бик күп җырчыларга бирелми. Кемдер менә тавыш белән үзен күрсәтәме, кемдер менә хис белән күрсәтә. Менә димәк синдә тавыш та бар, хис тә бар. Һәм инде монда башка телдә җырлый белү сәләте дә бар дигән сүз бит инде бу. Димәк шулайдыр. Бу бөтен җырчыларга да бирелми. Димәк синең хәтерең дә яхшы, тавышың да яхшы, гомумән үзең дә яхшы кеше. Рәхмәт зур Рәхмәт. Менә шулай бер-беребезне макташып утырыйк әле бүген, әйме? Шулай утырыйк. Чыннан да менә мактау дигәннән минем әле сине тагын мактыйсым килә, чөнки менә яшьләребез арасында
Синең кебек тырыш, синең кебек менә шундый үз эшенә бирелеп эшләүчеләр әз. Чөнки менә син чыннан да ансамбльгә килеп керүгә, коллективка тиз ияләндең, коллективның репертуарына тиз кереп киттең. Концертларга менә нинди җырны кушсаң да син чыгып җырлый идең, тиз өйрәнеп, һәм синең тавышыңда менә үзенә күрә ниндидер матур, үзенә күрә менә ансамбль тембры бар синдә, шулай дип әйтим әле. Менә ансамбльнең җырчыларына гына хас тембр бар. Хәтта менә элекке безнең мәшһүр җырчыларыбызның да тавышы тембры синдә чагылып китә. Менә син бер конкурска әзерләнгәндә, мин синең үзеңә дә әйткән идем, менә Вафира апа Гизатуллина тавышына ошаган, менә синең тавышың дип. Вафира Гизатуллинаның тембрына, тавышына ошап китә синең тавышың дип күп кеше әйтә. Синең дә әйткәнең истә. Менә тембр ошаса да, барыбер синең үзенчәлегең бар. Менә синең үзеңнең йөзең бар, үзеңнең тавышың бар, һәм инде әлбәттә синең үзеңнең әле мин ышанам тамашачың да бардыр дип уйлыйм. Әле ул тамашачың синең тагын артыр да әле алдагы иҗат тормышыңда. Шулай булсын, рәхмәт зур итеп. Мин инде үзем театр бүлегендә укыгач, без эстрада җырларында бик күп яздыра идек. Минем репертуарымда классик, халык җырларыннан башка эстрада җырлары да күп инде. Эстрадага китмәдем мин, чөнки минем күңелем никтер менә шул күпчелек классик, халык җырларына тартты. Шуның өчен ансамбльгә килергә булганмындыр да мин. Чөнки һәр кеше бит инде менә ниндидер җырчы, халык җырчысы, классика җырлый торган җыр, кайсыдыр җырчы эстрада җырчысы. Мин үземне никтер эстрада җырчысы дип шутлап бетермим. Минем күңелемә ятышлы халык җырлары һәм инде классик башкарудым, менә классический җырларны бик яратып башкарам. Шуның өчен рәхмәт җылы сүзләрең өчен, Рамил абый. Әле үсәргә мин беләм, үсәргә әле миңа кирәк. Алла бирсә, үсешләр алда булсын. Һәм инде үсәргә булсын димен инде. Шуның өчен исән-сау гына бәби декретыннан чыгып, ансамбльгә эшкә чыгып, тагын инде менә бу руслыга кирип китеп, ялдан соң исән-сау гына эшләрмен дип уйлыйм инде. Амин, амин, шулай булсын. Син бит әле бик күп конкурсларда да катнаштың, менә ансамбльдә эшләгән дәврдә, менә бу кыска гына 4 ел эшләгән дәвреңдә дә син инде конкурсларда катнашып, бик матур урыннар яуладың, менә нинди конкурсларда катнаштың? Инде как раз димә урысча әйтәм, дә шулмагыз. Ансамбльгә килер алдыннан гына татар моңы конкурсы булды. Анда катнаштым. Татар моңы бит инде ул авыр конкурс, яшерен батырын түгел, авыр конкурс. Анда үтергә 1 ел катнаштым, үтә алмадым. 2нче ел катнаштым, үтә алмадым. 3нче елны катнаштым. Һәм инде 3нче дәрәҗәле лауреаты булдым классик башкаручылар арасында. Ул халык башкаруында җиңел дип әйтмәсем, анда да авыр үтергә. Әмма дә ләкин классик башкаруда җырны башкарып урын алырга тагы да авыррак, чөнки мин мәдәният институтында укыйм, минем белән ярышырга консерваториядә укыган инде миннән көчлерәк җырчылар килә. Һәм минем өчен бу бик зур вакыйга тоже булды үземнең тормышымда. Шундый татар моңы, шундый халык ара конкурста 3нче урын булса да, заслуженный 3нче урын алуым белән бик шатландым. Ансамбль вакытында инде мин Уфада да катнаштым, туган тел конкурсында катнаштым. Вафира Гизатуллина исемен йөрткән конкурста катнашып 1нче урын алдым. Шул конкурсларда катнашып йөрдем инде. Бу әле синең башыгына? Алла бирсә башыгына. Алдагы иҗат юлыңда әле бик күп конкурслар булыр дип ышанасы килә. Амин, шулай булсын, Рамил абый. Менә инде әйдә алдагы планнарың турында сөйләшик. Менә нинди әсәрләр алга таба башкарасың килә? Менә безнең ансамбль репертуарыннанмы ул әсәр, яки инде үзең ниндидер яңа әсәр алып киләсең киләме ансамбльгә? Сара Садыкованы язган җырларның башкарасым килә, берәр җырны, менә аның ул иҗат иткән җырның берәрсен башкарасым килә. Һәм инде менә декрет бәби ялына киткәнче мин бер җыр әзерләп маташаем инде. Бандюк кызы Зиләйлүк. Аны башкарасым килә, бик ошый ул миңа, минем тавышыма да ятышлы. Күбрәк менә никтер җаным шундый классик әсәрләр сайлый. Вафира Гизатуллина репертуарында бик күп матур җырлар бар бит әле анда. Күңелдә 2 яз. Бик күп матур җырлар бар аның репертуарыннан. Менә аның репертуарынан алып 1-2 җыр башкарасым килә. Алла бирсә инде. Әле Алла бирсә инде ышанып калам, бәби ялыннан соң минем тавышымда формада булыр дип, чөнки тавышында формада тотырга кирәк бит инде. Ул әз генә җырламый торсаң да тавыш китә дип әйтик инде. Шуның өчен тик җырлап торырга кирәк, занимация итеп торырга кирәк. Алла бирсә үз формамда булып, исән-сау гына эшкә чыгып, менә яңа җырлар алып килеп, яңа җырлар өйрәнеп, Алла бирсә җырлармын дигән уйда калам.
Амин, шулай булсын. Амин, шулай булсын, Бүтін Рамил теләкләреңдә синең тормыш карсын. Ходай кулында инде. Бер Ходай белә алда нәрсә буласын. Шуның өчен, шулай да минем менә башымда, уйларымда ансамбльгә Алла бирсә исән саугына инде бәби ялыннан соң кайту. Алдагысын Алла белә диләр инде. Ходай ничек язган, Ходай ничек кушкан. Кайтырга насыйп булсын. Кайтырга насыйп булсын. Менә тамашачыларыбызга нинди теләкләрең бар? Нәрсә әйтәсең килә? Тамашачыларга гомумән нәрсә әйтәсем килә? Исән сау булыйк. Бу дөньяда исәнлек, саулык булсын. Күкләребез тыныч булсын. Иң мөһиме шул, Рамил абый. Исәнлек, саулыгыбыз булса, акчасы да була, башкасы да була, теләкләр дә чынга аша, исәнлегебез булсын. Шуны әйтәсем килә. Телебезне югалтмыйк. Менә татар тамашачыбызга, татар халкына мөрәҗәгать итәсем килә. Телебезне югалтмыйк, динебезне югалтмыйк, үзебезнең мәдәниятебезне югалтмыйк. Менә тагын нәрсә әйтеп китәсем килә. Ансамбльдә без зур миссия үтибез. Ни өчен дигәндә, 1-2 ел элек Себердә гастрольләрдә булганда, без бит инде соңгы җырны башкардык. Бүтән артистлар чыгып басты сәхнәгә. Безнең сәнгать җитәкчебез чыкты, соңгы сүзләрен әйтте, директорыбыз чыгып соңгы сүзләрен әйтте. Һәм инде халык алкышлый безнең артистларыбызны. Һәм иң алгы рәттә бер улы яшьтә апаң торып басты да, һәм аның күзеннән менә бәреп яшьләр чыга башлады. Мин аның җылаганын, күз яшьләрен күреп, үземнең күземнән яшьләр килде инде. Һәм шундый уйга килдем. Мин әйтәм, без ерак шәһәрләргә барып, менә татар телендә көндә сөйләшә алмыйлар да бит инде. Менә чит җирдә, чит шәһәрләрдә яшәгән кеше көндә татарча сөйләшми, рус телендә күпчелек сөйләшә. Без аларга сәнгатьне алып барабыз. Аларның исләренә төшерәбез. Менә сезнең телегез дип, менә сезнең җырларыгыз, менә сезнең диюләрегез дип. Һәм алардан ниндидер отклик бар. Алар шуңарга шатлана, алар риза шуңа, алар безне көтүп алалар. Һәм димәк, без бердә юкка эшләмибез ансамбльдә, без бик зур миссия үтибез. Шуның өчен тамашачыбызга әйтәсем килә, үзебезнең телебезне онытмыйк, динебезне, мәдәниятебезне онытмыйк. Татар телендә сөйләшик, татар җырлары тыңлыйк. Менә Алла бирсә, иң зур хыялларымның берсе, бәбине алып кайткачтан инде татар телендә сөйләшергә гаиләдә. Мин үзем татар гаиләсендә үскәч татар телендә сөйләштем, мәктәптә дә татар телендә сөйләштем, дуслар белән дә татар телендә, ирем дә татар телендә, ирем белән сөйләшәм өйдә бит инде. Һәм инде балам белән дә Алла бирсә киләчәктә матур итеп, саф итеп татар телендә сөйләшергә язсын иде. Һәм бу миссияне мин үти алсам, бу минем өчен бик зур эш. Субханалла. Шулай, Рамил Менә абый. шушы бөтен синең теләгән теләкләрең, уйлаган уйларың тормышка ашсын. Земфира, менә шул кадәрле синең белән бүген рәхәт булды сөйләшеп утыру, менә бер дә аерылышасы килми синең белән. Сагынып беттем инде, Рамил абый, мин сезне яңа гына декрет ялына чыгып мәйтәм, ансамбльдә нинди хәлләр икән, нишлиләр икән, гастрольләргә дә әзерләнеп ятасыз бит инде сез менә. Алла бирсә, менә гастрольләргә чыгып китәбез тиз арада. Инде Башкортстанга тагын әйтеп үтәм, әле кайтып килдек тә, әти белән әни янына бик уйланып кайтам инде хәзер. Ирем белән дә сөйләшмим, ирем әйтә, нәрсә булды, нәрсә бик шулай уйлыйсың, нәрсәгә кайгыга батып утырасың әле дип әйтәм. Менә әйтәм, ансамбльгә гастрольләргә чыгып китәм әйтәм. Әле күп шәһәрләргә баралар әле әйтәм, дөнья күрәләр димен. Ирем инде көлә, ярый ди, син дә ди, бәби тапкач Алла бирсә чыгырсың әле, һич көйләнмә ди. Сезгә дә Алла бирсә уңышлар гастрольләрдә. Тулы заллар белән сезне тамашачы каршы алсын. Алла бирсә, ансамблебез алга гына барсын, шуны теләйм. Шулай булсын. Рәхмәт, Земфира, сиңа бик зур. Менә шушындый бик эчтәлекле, бик матур очрашу булды, әңгәмә булды бүген синең белән. Безнең тапшыруда катнашканың өчен сиңа бик зур рәхмәт. Һәм менә үзең әйткәнчә, әле декрет ялыннан чыкканнан соң, синең белән әле тагын бер тапшыру яздырырга насыйп булсын, Сиңа үзеңә зур уңышлар, исәнлек, саулык телибез һәм әлбәттә инде менә исән сау гына, матур гына кичкенәгезне табып, балагызны табып, аны матур гына иттереп үстергән насыйп булсын сиңа. Рәхмәт, Рамил абый. Аны матур иттереп үстергән насыйп булсын сезгә.
Рәхмәт, зур итеп Рамил абый. Тамашага да чакырып, менә бу интервьюга чакыруыгыз өчен дә зур итеп рәхмәт. Үзе бер зур истәлек, миңа да бик күңелле булды синең белән тагын күрешергә һәм инде тагын ансамбль турында, үз тормышым турында, иҗат турында сөйләшергә. Мин дә бүген канәгать булып өйгә кайтып китәчәкмен, Алла бирсә, Рамил Рәхмәт. абый. Димәк, тагын 2-3 елдан соң очрашабыз. Алла бирсә, амин, шулай булсын. Бик зур рәхмәт. Ярый. Без сезнең белән, хөрмәтле тамашачылар, киләсе очрашуларга кадәр саубуллашабыз. Исән, имин булыгыз.